быйылгы уку йылында бердәм дәүләт имтиханын тапшыру тәртибе билдәле булды. Ниндәй үзгәрештәр бар? 11-нчеләр ничек әзерләнә? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы төбәгара мәгълүмат эшкәртү үзәге директоры Рөстәм Рәмов. Рөстәм Фәридович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, быйылгы имтихан бирү үзенчәлекләре турында һөйләшердән алда 20 елгы имтихан һөзүмтәләре турында һөйләшү урынлы булырдар. Мөгаен да хәзер барлык мәгълүмат эшкәртелеп биткергәндер, һандар һәм фактлар турында һөйләй. Һандарға килгәндә 20 елның һөзүмтәләре насар түгел дигәндә әйтәм. Чөнки безнең сыгарыш укучылары бердәм дәүләт имтиханнарын яхшы тапшырды. 6 предметтан безнең ортаса балл Рәсәй кимәлләрендә югарырак һәм 2 предметтан моны Башкортстанда 20 һәм 19 елда сагыштырганда унан югарырак 19 елдан. Димәк, насар түгел дип әйтмәбез, яхшы һөзүмтәләр дип әйтә алабыз. Насар түгел берничек тә яхшы һөзүмтәләр һәм безнең югары балл яучылар саны артты. Моны 2 баллдан югарырак һәм 100 балл, максималь 100 балл яучылар саны артты. Һәм тагыла шуны исәпкә алырга кирәктер, үткән ел уку елы бик үзенчәлекле генә тамамланды, дистанцион әзерләнде укучылар сыгарылыш имтиханнарына һәм бердәм дәүләт имтиханы үзенчәлекле шартларда барды дип әйтәбез. Бuna ошында хәвефсезлек талаптары тиешле кимәлдә улар күзәтелдеме? Булган санитар нормалар үтәлде, талаптар үтәлде, чөнки пандемия шартларында төп максат безнең менә бу коронавирусты беренчектә таратмаска дигән максат куелды бит. Безнең укучылар тыныч шартларда бирһеннәр дип шул бердәм дәүләт имтиханы бөтә талаптарда үтәлде. Термометрия, анда вакытында аудиторияларда һаваны тазартып тору, шуннан маскалар менән тәэмин итү, бөтә шул саралар үткәрелде һәм тыныч шартларда безнең балалар үзләренең һөзүмтәләрен алдылар инде бердәм дәүләт имтиханнан. Имтиханда һәм серләүсе укытучылар яки укучылар булманымы? Булманы. Димәк, унда сорактар теркәлмәне? Бердә теркәлмәне, шуңа безнең теге төп еңү беренчедән бернинди дә шундый сорактар теркәлмәне, икенчедән һөзүмтәләр һәйбәт булды. Һәм тагыла үткән ел уку елының һөзүмтәләре буенча Башкортстан ышаныстың яшел зонаһына ингән. Бына бу зона турында мәгълүмат биреп китһәгез инде, һәм бу зонага эләгер өчен нинди күрһәткечләр буенча төвәл яваптар, талаптарда үтә кирәк? Бу иң беренче бик һәйбәт күрһәткеч дип әйтергә була, чөнки Рәсәй кимәлендә 3 зонага булган регионнарда бүләләр: яшел зона, һары һәм кызыл зона. Biz булга тиклем һары зоналайнык, чөнки бездә теге онда шул бердәм дәүләт имтиханында булысы шарт килеп сагайны, шундай вакытлар бар иде. Бәхәсле сорактар булган булды. Менә быелгы елда безнең менә зур команда дип әйтергә була, безнең республикала министерстводан алып мәктәпләргә тиклем бер тында эшләп, шундый һөзүмтәләргә килдек. Шуга ул бик югары безнең баһа безнең республика өчен яшел зонага ингәс, һәм менә безнең хәзер максат инде шул яшел зонада калырга. Ничә төрле зона бар? 3 төрле зона: яшел, һары һәм кызыл. Кызыл зона ул? Кызыл ул теге бик куркыныч дип әйтәгәндә, онда теге ышаныс юк димәк булды мәгариф оешмаларына. Димәк, әлеге вакытта ил кимәлендә Башкортстан мәгариф оешмалары тагыла бер тапкыр хәзер алабыз, югары кимәлдә белем бирү оештырган дип әйтеп була. Дөрес. Киләсе елга бердәм дәүләт имтиханы буенча үзгәрештәр булды дип белдерде мәгариф һәм фән министры Айбулат Хажин. Бына улар турында ла ентекләбрәк белге килә. Нинди үзенчәлектәр улар? Бunda иң беренче әйтергәрәк, безнең менә 26 февральдә Россия Федерацияның хөкүмәте карары буенча үтсәнлектәре билдәләнде. Хәзерге вакытта менә 29 мартка тиклем булган норматив документлар килергә тиеш. Менә бу карар буенча беренчедән 9 сыйныфтар аттестат алыр өчен улар 2 имтихан бирергә тиеш. Төп дәүләт имтиханы ул рус теленнән һәм математиканнан. Имтихандар тезмәһе проекты буенча бу имтихандар безнең 24
майдан алып 28 майга үтәсәк. Мына былтыргы елда пандемия шарттарында безнең 9 сыйныф укучылары имтихандар бирмәне бит. Мына быел 2 имтихан биреп, мына ыңгай һөҗүмтәләр алалар, улар аттестат алалар. 11 сыйныфтарга килгәндә, беренчедән безнең алдан бирү осуры бар инде. Мына март-апрельдә мына был осур булмай. Төп осур ул безнең 31 майдан, проект пока тедмәгә буенча инде 31 майдан 2 июльгә тиклем. Һәм өстәлмә этап бар осур ул июльдә каралган. Ул кемдәр өчен? Ну, әгәр менә берәй сәбәпләр буенча имтихандарга килә алмагалар. Сәламәтлек буенча, яки берәй ярыштамы, или берәй кайдамы, ну, шундай сәбәпләре булса, улар июльдә бирү мөмкинчелеге аласак. Шул беренче үзгәреш. Икенче, әгәр безнең укучылар югары уку йортларына барабыз дисәләр, улар бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырасак. Әгәр улар колледжларга барабыз дисәләр, уларга аттестат алыр кирәк бит инде. Аттестат һәрвакыт алыр кирәк бит инде. Мына әгәр колледжларга баручылар өчен аттестат алыр өчен бердәм дәүләт имтиханы түгел, дәүләт чыгарылыш имтиханы бирергә кирәк. Русча әйткәндә, государственный выпускной экзамен 2 предметтан, математикадан һәм рус теленнән. Ул имтихандар тәгаенләнгән май адагына 25 һәм 28 майда. Нинди предметтар буенча бирәләр? Рус теле һәм математика. Мына шул дәүләт чыгарылыш имтиханы. Безнең югары уку йортларына инү теләктәре булган укучылар, улар бердәм дәүләт имтихандары һөҗүмтәләре буенча гына инала бит инде. Шуңа уларның 31 майдан 2 июльгә тиклем бирү мөмкинчелеге бар. Бында нинди үзгәрешләр? Мына улар аттестат алыр өчен рус телен ыңгай бирергә тиешләр һәм математика база нигезендә үткәрелмәй. Яңалык профиль нигезендә үткәрелә, чөнки безнең күп югары уку йортлары профиль математика профиль нигезендә кабул итәләр бит инде. Демәк, математикадан база имтихандары бөтенләй төшеп кала. Быелгы елда булмай, чөнки аттестаттарды, мына әгәр бердәм дәүләт имтиханы бирһәләр, рус теленнән генә карап бирәләр бит инде. Һәм информатика предметы быелгы елдан компьютер формасында биреләсәк. Багасы ничек бирелә инде? Багасы кагыдда, дип әйтәйгәндә, традицион форматта контроль өлчәү материаллар бастырылып сыгалайн һәм бланктарда язалар инде шулай. Әзерге менә быелгы елдан компьютерда мына безнең республика, ул бөтен Россиядә булган регионнар катнашты. Ноябрьдә зур апробация булды менә шул яңа форматта һәм апрельдә көтәбез тагы апробация. Ну, шуга күрә һәм пандемияның теге менә шарттары әле сыкмаган бит инде. Шуга быелгы елда бердәм дәүләт имтихандары шул ук санитар нормаларда биреләсәк. Безнең республикала мына былтыр 100 пункт тапшыру пункты эшләгән бит инде. Быелда шул 100 пункт кала, чөнки укучылар саны шул ук дигәндә була. Санитар нормалар ул термометрия, социаль дистанция, тазартып тору хакланып каласак һәм мына шул иң саны буенча зур имтихан безнең рус теленнән. Мына шул имтихандар тедмәһе проектында рус теле былтыргы елда һәм 2 көнгә билдәләнгән. Һәм информатика компьютер формасында булгас, шулай 2 көнгә билдәләнгән. Чөнки монда компьютер оборудованиен тәэмин итү мәсьәләһе тора инде. Демәк, техник яктан тәэмин итәргә тиешбез барлык мәктәпләрдә лә? Әлбәттә, барлык пунктларда инде имтихан бирү пунктларын дип әйтә алабыз. Бына һез әйттегез, быелгы үзенчәлек ул 11-ләр әгәр дә теләмәһә имтиханды бирмәйләр. Бердәм дәүләт имтиханы бирмәй, шул сыгарылыш имтихандарын гына бирәләр. Димәк, бу киләсәктә традициягә әйләнерме ул, әллә быелгы елның гына үзенчәлегеме? Үткән елдан һәм быелгы елдан? Юк, ул быелгы елга, мына әйтәм бит, Россия Федерация хөкүмәте карары буенча кабул ителгән шул үзенчәлектәр инде. Демәк, югары уку йортына барырга максат куйгандар гына имтихан бирә, калгандар инде теләктәре булмаһа, бары тик сыгарылыш имтихандарын гына бирәләр. Аттестат алалар һәм колледжга бару мөмкинчелекләре була аларның. Әлеге вакытта күпме укучысы бердәм дәүләт имтиханына әзерләнә республикала? Ну, безнең саны буенча 17800-дән ашу сыгарылыш укучылары.
Но олардан тыш біздің отған ел сығалыш оқушылары бар бетінде, олар где-то 1300 техникум тамамлаушылар моғайында. Техникум, колледж тамамлаушылар, олардың ханы һәм 10 сыйныфта оқып йөрүчеләрдә гариза бергәннәрендә бердәм дәүләт имтихандары тапшырырга. Улар ничек тапшыра? Олардың ханы күп түгел. Менә әгәр уку программаһы 10 сыйныфта бетһә, олар шул предметтан тапшыру мөмкинлеге бар олардың. Мәсәлән, географиянан 10 класста программа географиянан укытылып бетә тулыгынса. Шуңа олар география предметынан менә шул бердәм дәүләт имтихан тапшыру мөмкинлеге ала. Әлеге вакытта укучылар ничек әзерләнә? Мәсәлән, республика башлыгы буш шәмбәләрдә укучыларны имтиханга әзерләү өчен файдаланырга дигән тәкъдим индерде. Ну, тәкъдим һәр министерство тарафынан өйрәнелә инде, ул ыңгай чишелер дип ышанабыз. Эш алып барыла хәзерге көндә ул юнәлеш буенча. Ну, әзерлектән менә былтыр пандемия шартларында безнең консультациялар үткәрелгән бит сыгарылыш укучыларына. Быел шул эш дәвам итә. Ну, укучылар маңына түгел, укытучылар менән башланып җибәрелде. Менә февраль айында һәрбер предмет буенча эш алып барылды укытучылар менән. Менә марттан хәзер онлайн консультациялар һәрбер укучылар менән башлана инде. Ул зур мөмкинлек бирә, чөнки һәрбер авылдан, һәрбер нөктәннән, өйдән сыгып, менә үзеңнең хараударыңды бирергә мөмкинлеге була һәм экспертлар төрле нюансларны аңлатып, yetkirib бирәләр инде. Менә 100 баллга тапшырусы укучыларда әзерләгән укытучылардан ниндидер осталык дәресләре каралганмы? Менә шулар да үткәрә, как раз менә шул консультацияларда экспертлар да үткәрә, менә тикшергән безнең көчле укытучылар дип әйтәйек инде. Шулай итеп, имтиханга әзерлек едди алып барыла, ата-әниләргә һәм укучыларга нинди теләкләр иткерәһегез? Ну, бердә куркмаска, бердәм дәүләт имтиханы ул бер куркыныч мероприятие түгел дип әйтәйек инде. Әзер булырга һәм нинди предметларда хайлаганнар төпле итеп өйрәнергә, үзгәсенә ышанырга һәм максатларына ирешергә. Менә теләктәр шул. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бердәм дәүләт имтихандарын тапшыру тәртибе турында төбәкара мәгълүмат эшкәртү үзәге директоры Рөстәм Рәмов мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.